Хайырлы кеш, эфирда оңқар шығарылышы сіздің білән Рузил Мингалимов. Алға таба бүгінгі төп темалар хақында. 90-нчы елларда ук нигез салынган мәчет төзелешенең ахыры булырмы? Шәһәр советының чираттагы утырышында Җәмигъ мәчете мәсьәләсе каралды. Бүген чаллыга Татарстанның премьер-министры Илдар Халиков килде. Ул Татэнергосбытның яңа бинасын ачуда катнашты. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Суд приставлары Чайка һәм Комсомол базары павильоннарына йозак илде. Акча түләргә кирәк, садикка, балаларга, ашарга бөтен кирәк акча. Сатучылар ни өчен эш урыннарынан китәргә җыенмый? Чыгарылыш студентларны эш урыннары эзли. Бүген алар өчен вакансияләр ярминкәсе узды. Бүйек җиңүнең 70 еллыгына багышлап, балалар иҗаты сараенда күргәзмә әзерләнә. Анда Айгөл Юнусова булып кайтты. Җәмигъ мәчете төзелеше Җиңү паркын төзекләндерү югары одыен. Бүген чаллыда шәһәр советының 39-нчы утырышы узды. Анда көн тәртибендә булмаган әлеге сораулар да күтәрелде. Утырыштан хәбәрчебез Ләйсән Ханова репортажы. Бюджет 146 миллион сум дефицит белән. Шәһәр советы утырышында депутатлар бюджетка кагылышлы үзгәрешләрне кабул итте. Компенсация түләүләре үзәген республика милке, хокук сакчыларының медицина санитар частен федераль милек итеп тану турында сорауда бәхәс уятмады. Әмма милләтләр арасындагы мөнәсәбәтләр турындагы чыгыштан соң депутатлар янә Җәмигъ мәчете төзелеше мәсьәләсен күтәреп чыкты. Аңа инде 1992 елда ук нигез салынган иде. До сих пор Әлегә чагында әллә ни эш башкарылмаган. Шәһәр җитәкчелеге белән очрашып, аны төзү яки төзүмәү турында бер анык карарга киләсе иде. позавчера встречались с муфтием Республики Татарстан. Берничә көн элек без Татарстан мөфтие белән очраштык. Анда бу сорауда күтәрелде. Безнең барыбызга да мәчет төзелеше буенча ничек сүздән эшкә күчәргә икәнен уйларга кирәк. Утырышта торак коммуналь хуҗалыктагы проблемалар да читтә калмады. Критичный для татарстанцев остается. Республика халкы идарә итү оешмалары эшчәнлегеннән канагать түгел. Ризасызлыкларын белдереп безгә 7 шәһәрдәш мөрәҗәгать итте. Нигездә халыкны хезмәт күрсәтү сыйфатының начар, бәяләрнең югары булуы бурчы. Депутат Татьяна Гурьева да югары ОДН турында чыгыш ясады. Ул депутатларга тарифлар комитетына бәяләрне арттырма мөрәҗәгате белән чыгарга тәкъдим итте. Шулай ук Җиңү паркын төзекләндерү мәсьәләсе дә күтәрелде. Главной темой парка Победа. Җиңү паркының төп темасы бөек җиңү булырга тиеш. Бирдә совет гаскәрләренең җиңүенә багышланган һәйкәл дә булсын иде. Услышав все точки зрения, Паркны төзекләндерү мәсьәләсенә без барлык фикерләрне дә тыңлаганнан соң нукта куярга тиеш. Май уртасыннан да калмыйча проектны гамәлгә ашыруга кирешү кирәк. Утырышта сентябрьдә булачак сайлаулар турында да сүз булды. Барлыгы 45 депутат сайланачак. Аларның 23-е бердәм сайлау, 22-се бер мандатлы округлардан. Тик сайлаучылар саны гына бәхәс уятты. Чарада 400 меңгә якын кеше катнашыр дип көтелә. Тик беркетмәләр буенча бу сан 50 меңгә ким. Сайлау комиссиясе рәисе исемлекләрнең сентябрьгә кадәр аныкланачагын белдерде. Ләйсән Ханова, Максим Орлов, яңалыклар. Бүген чаллыга Татарстан премьер-министры Илдар Халиков килде. Ул Татэнергосбытның яңа бинасын ачу тантанасында катнашты. Моңа кадәр энергетиклар офисы ГЭС бистәсендә булса, хәзер ул яңа шәһәрдә 69 адресы буенча урнашкан. Татэнергосбытның җирле филиалы 3 меңнән артык юридик һәм 6 меңгә якын физик затка хезмәт күрсәтә. Татэнергосбыт ул электр энергиясын физик затларга гына түгел, ә беренче чиратта предприятиеларга җиткерә торган оешма. Бу республика һәм чаллы икътисады нигезен тәшкил итә. Яңа бинада хезмәт күрсәтү бер юлы 11 тәрәзәдә башкарыла. Оешма җитәкчелеге шандыруынча, хәзер биредә шәһәрдәшләргә чиратта торасы юк. Шулай ук электрон сервис та гамәлдә, ләкин бүгенгә клиентларның нибары 3/2 өлеше генә әлеге хезмәттән файдалана. Бюджет оешмалары исә 9-нчы электрон документ әйләнеше системасына кушылган. Суд приставлары яне базарда. Меценат җәмгыятенең тагын 2 сәүдә үзәге ябылды. Бүген приставлар Чайка һәм Комсомол базарының кием сату павильонына йозак илде. Чөнки бу сәүдә нукталарының бинаны эксплуатацияләү өчен рөхсәте юк. Әмма сатучылар базар ябыла карамастан эш урыннарыннан китәргә җыенмый. Biz мондан бер кая да китмәйбез, без моннан калабыз. Без бу рынокны яратабыз бик. Нәрсә эшләргә белмәйне бер кеше дә. Акча түләргә кирәк, садикка, балаларга, ашарга бөтен кирәк акча. Сатусыз ничек акча булай? Булмый бер ничек тә инде. Шулай ниләр чыга инде. Проблемалар кешеләрнең. Шулай күбәя инде. Ничек яшәргә дальше непонятно. Бүтән кеше аптыраган, бүтән кеше хәзер нәрсә эшләргә белмиләр. Хәзер тырышачаклар
конечно, чтоб шлесен базар, но бу гел без предупреждения салган әйбер бу. Шәһәрдәшләр бакчаларга йөри башлагач, Шол ТВ телекомпаниясенең кайнар элемтә телефонына шалтыратучылар да артты. Лизацех ягына илтүче юл каршылыклар полосасын хәтерләтә ди бакчачылар. Машиналар сәгатенә 20 чакрым тизлектә хәрәкәт итәргә мәҗбүр. Ел сайын шоферлар һәм җәүләр бу юлны төзекләндерүне сорый, әмма нәтиҗәсе генә юк. Ездить невозможно. Едем на дачу. Биредәге бакча ширкәтләрен 70-нче елларда Камгэс Энергострой оешмасы хезмәткәрләренә бүлеп биргәннәр. Хәзер төзүчеләр пенсия яшендә үзләренең участокларына кыенлык белән барып җитәләр. Яз һәм җәй айларында яңгырлардан соң юллар созлыкка әйләнә. Кеше түгел машиналар йөри торган юллар түгел монда. Бик куркыныч. Олы кешеләр, карт кешеләр, ветераннар җәй көне үзләренең корзиннары белән өйгә кайталар, үстереп тырышып үстергән әйберләрен яңгыр явып киткән көннәрне пычрак белән баштан аякка хәтле саз белән обливать итеп китәләр. Узган елның 14 октябреннән бирле әлеге участок автомобиль юллары предприятиесе карамагында. Бүген алар телефон аша сөйләшүдә әлеге юлларны төзекләндерәчәкбез дип ышандырды. 1,5 квадратны переездан сырткаталан ясыйбыз. Яннары инде ямыштыр ремонт. Менә ул киңлеге буенча 6-7 метр булса, юл 300 метрга җитә инде. Автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләре төзекләндерәсе юл озынлыгы ярты чакрымга да тулмый. Димәк, тагын 3 километрлап юл һаман да төзексез калачак. Фәридә Сабирҗанова, Гөлназ Хәсәнова, яңалыклар. Шол ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Шолда буш яткан җирләрне барлыйлар. Башкарма комитет шәһәрдәшләрне хуҗасыз бина һәм җир участокларын теркәүдә катнашырга чакыра. Шәһәр күләм акция бүген старт алды. Ул 1 июльгә кадәр дәвам итәргә тиеш. Акция барышында ачыкланган объект һәм җир участоклары муниципаль милек итеп теркәү өчен кадастр исәбенә куелачак. Шәһәрдәшләр мәгълүматларны экраннарда күрсәтелгән телефон номерлары буенча шалтыратып җиткерә ала. Шулай ук электрон почтада гамәлдә. Рөстәм Миннеханов йөкләмәсе нигезендә Татарстанда барлык ягулык салу станцияләрендә дә парларны кабаттан кайтару, ягъни рециркуляция системасы көйләнгән булырга тиеш. Бу экологиясе өчен бик мөһим. Транснефть продукт ягулык салу станциясендә республика җитәкчесенең карарын беренчеләрдән булып үтәделәр. Әлеге системаның уңаяклары хакында киләсе сюжетта. Бензин агызганда парлар махсус сулыш клапаннары аша чыгайды. Бу исә атмосферага зур зыян китерә. Хәзер исә рециркуляция системасы ярдәмендә парлар киридән автоцистернага әйләнеп кайта. Соңрак машина нефтебазага барып янәдән ягулык тутыра. Парлар резервуарга эләккәч рекуперация системасы эшкә керешә. Ягъни кулланылган ягулык икенче тапкыр файдаланыла. Шул рәвешле парлар янәдән мотор ягулыгына кайта. Нефть продуктларын ягулык станцияларына бушату процессы цикллап башкарыла. Отбор проб происходит. Пробалар резервуарларны автоцистернадан тутырганда гына алына. Рециркуляция системалары урнаштыру сәбәпле санитар зонадан проба алуның мәгънәсе юк, чөнки бердә һава чиста. Рециркуляция системасы эшләмәгәндә станциягә ягулык бушатканда парлар аша бензинның ярты проценты диярлек юкка чыгайды. Хәзер мондай проблема юк. Татарстан Республикасы һәм аның кысаларында барлыгы 17 транснефтепродукт ягулык станциясе урнашкан. Аларның һәрберсендә дә диярлек парларны рециркуляцияләү системасы көйләнгән. Һавага бернинди зыян да килми. Өстәвенә файдасы экология өчен генә түгел. Хәзер станция хезмәткәрләрдә, машина йөртүчеләрдә бензин парларын суламый. Лесен Ханова, Константин Величко, яңалыклар. Хәзергә реклама бүлмәбез, берничә минуттан соң очрашырбыз. Чыгарылыш студентларны эш урыннары эзли. Бүген алар өчен вакансияләр ярминкәсе узды. Бөек җиңүнең 70 еллыгына багышлап, балалар иҗаты сараенда күргәзмә әзерләнә. Анда Айгөл Юнусова булып кайтты. Подпишитесь на газету «Пенсионер» всего за 69 рублей в месяц с доставкой на дом. Индекс 31 904.
Жилой комплекс «Пчелы-Яр» предлагает земельные участки с коммуникациями, готовыми домами, а также квартиры в жилом квартале «Берег». Встречай весну с «Пчелы-Яр». Только у нас при покупке земельных участков скидка более 400 тысяч рублей. Своевременная оплата жилищно-коммунальных услуг – это оперативное выполнение заявок в подрядной организации, вовремя проведенный текущий и капитальный ремонт, предоставление водоснабжения, электроэнергии и тепла без задержек и вовремя выполненные работы по благоустройству. И, наконец, это выезд за границу без проблем. Управляющая компания электротехников призывает оплачивать жилищно-коммунальные счета вовремя и авансом. Заплатите и спите спокойно. Көннәр җылыну белән кимерүчеләр һәм бөҗәкләр күпләп үрчи башлый. Бу чорда кешеләр дә табигатькә чыга, дача бакчаларга китә. Тышкан бизгәген йоктыру ихтималы да арта. Сервис плюс оешмасы белгечләре кимерүчеләр белән көрәшнең нәкъ менә язын актуаль булуын искәртә. Авыруны кисәтү өчен биналарда һәм йорт яннарында кимерүчеләрне юк итү мөһим. В работе мы используем самые современные препараты. Эшебездә без иң заманча препаратларны кулланабыз. Алар арасында чит илдә ясалганнар да, үзебездә җитештерелгәннәре дә бар. Безнең лабораториядә көн саен 40 килограммга кадәр агулы җимнәр әзерләнә. Шулай ук заводта ясалган җимнәрдән дә файдаланабыз. Сервис плюс инде 12 елдан артык халыкның сәламәт һәм санитар яктан имин яшәвен кайгырта. Шәһәрдәшләрнең бер генә мөрәҗәгате дә игътибардан читтә калмый. Препаратларның нәтиҗәлелеген белгечләр оешманың үз лабораториясендә даими тикшереп тора. Кимерүчеләр һәм бөҗәкләр белән көрәш чараларын оешманың санитар дип исемләнгән махсус кибетендә алырга мөмкин. Бирдә уңайлы капларда дезинфекция препаратларының киң түрі тәкъдим ителә. Шулай ук кибеттә корткычлардан саклану чаралары һәм эш өчен кирәкле җайланма җыенмалары да урын алган. Бирдә шулай ук белгечләрдән профессиональ киңәшләр алу мөмкинлеге дә бар. Яңалар чаралышын дәвам итәбез. Сезнең белән эфирда Рузил Мингалимов. Гуманитар һөнәрләрдән алып инженер өлкәсенә кадәр бүген Казан федераль университетының Чаллы филиалында вакансияләр ярминкәсе оештырылды. Бирегә 3000-нән артык студент килде. Ярминкә иртәнге сәгать 10-да ачылды. Эш табырга килгән студентлар нигездә үз белгечлекләре буенча һөнәрләргә өстенлек бирә. Мин икътисад факультетын тәмамладым, шул белгечлек буенча эш эзлим. Вакансия эзләгәндә монда карасаң инженер күбрәк көтелә, бөтен предприятиеларда инженерлар кирәк. Бик күп предприятиелар бездән сырыйлар инженерларны, юристларны, экономистларны. Быел Казан федераль университетыннан 3600 белгеч чыгарыла. Бу бик зур сан ди белгечләр. Шуңа күрә студентлар бүгеннән үк эш урыннары турында кайгырта. 30-дан артык оешма предприятие аларны эш белән тәэмин итәргә әзер инде. Әлбәттә, вакансияләр кимеде, әмма кайбер һөнәрләр һәрвакыт актуаль. Кризиска игътибар итми белгечләр эзлибез. 2015 елда 70-ке якын шәһәрдәш эш урыннан кыскартылды. Иртәгә шәһәрдә тагын бер ярминкә оештырыла. Ул КАМАЗ эшлекле мәдәният комплексында үтә. Ярминкәдә Чаллының 10 предприятиесе катнашачак. Айгөл Юнусова, Ксения Антонова, Илнар Хардисов, яңалыклар. Чаллы эзләү отряды якшәмбе көнне Ленинград өлкәсенә Любань шәһәренә юлга кузгалачак. Әлеге отряд 5 ел дәвамында Бөек Ватан сугышы белән бәйле булган истәлекләрне барлау белән шөгыльләнә. Совет армиясе гаскәрләренең һәлак булган урыннарында тапканнар. Бүген эзләү отрядын җырлы биюле тамаша белән чираттагы экспедициягә озаттылар. Эзләүләрдә шәһәрдән 70 кеше катнашачак. Алар 14 яшьтән узган мәктәп укучылары, студентлар һәм эшчеләр. Кайберәүләр мондый төр эзләнүләрдә беренче тапкыр катнаша. 5 майда исә шәһәрдәшләр яңадан Чаллыга әйләнеп кайтачак. Анда безнең көчле мәгълүмати база тупланган, эшлисе эшләр җитәрлек, документлар да бар, әле безнең оныкларга да эзләнергә эш җитәрлек. Это зов души. У меня оба прадеда служили, скажем так, как раз. Бу минем үз теләгем, минем әти-әниемнең 2 бабасы да шул якларда сугышта катнашкан. 41-42 елларда берсе Ленинградка икмәк ташыган, шунда вафат булып кала. Минем аны табасым килә, гомумән шунда ятып калган солдатларны эзләүдә катнашасы килә. Бөек җиңүне йөрәкләрдә саклыйбыз. Балалар иҗаты сараенда шул исемдәге күргәзмә ачылачак. Оештыручылар 2 атна дәвамында шәһәрнең мәктәп коллективларыннан фоторәсемнәр кабул итте. Фотобәйгенең шарты гади: ветеранга ярдәм ит һәм моны фотога төшер. Хәзерге вакытта әзерлек эшләре бара. Аларда хәбәрчебез Айгөл Юнусова да катнашты.
Бийик жүңүнү йөрәкләрдә соклыйбыз фотобәйгесе кысаларында мәктәп укытучылары менә шул адурт форматындагы фотографиялар алып килә. Аннары бу фотографияларны матур итеп рамкага урнаштырып диварга алып куябыз. Большая семья Ахмедшиных пришла на мемориал «Наша Родина-Мать», который называется, и нашли на этой стене фамилию своего прадеда. Тирен иштелекле фотографиялар бик күп. Бәйгедә катнашу өчен гаразалар кабул итү көне 13 апрельдә булса да, укучылар бүгендә теләк белдереп килә. На ходу практически подносят работы. Эшләрне бүгендә алып киләләр, беләбез, без соңга калдык, әмма бәйгедә катнашасы килә. Безнең өчен бу бик мөһим диләр. Фотоларда, эзләнүләрдә катнашкан укучылар, Ватан-Ана һәйкәленә чәчәкләр кую һәм балаларның шәһәр ветераннары белән бер өстәл артында чәй эчүләре сурәтләнгән. Мы участвовали в акции. Без дусларым белән Хәтер мемориалына барып фотога төштек. Ребята с удовольствием приняли участие. Балаларга сугышта һәлак булган сугышчыларны хөрмәтләү бик ошады. Хәзер безнең фотосурәт башкалар рәтендә эленеп тора. Балалар иҗаты сараенда әзерлек эшләре бара. Фотосурәтләр күргәзмәсе тиздән ачылачак. Бәйге нәтиҗәләре исә 1 майда билгеле булачак. Айгөл Юнусова, Максим Орлов, яңалыклар. Бүген Сабантуй гүзәле бәйгесенең сойлап алу этабы узды. Биредә катнашырга 22 шәһәрдәшебез теләк белдерде. Жюри әгъзалары шулар арасыннан бары тик 8 кызны сойлап алачак. Сабантуй гүзәленең финалы 10 июнь көнне булачак. Оештыручылар әйтүенчә, шәһәрдәшләрне зур һәм кызыклы тамаша көтә. Сабантуй гүзәле бәйгесенең темасы да билгеле, әмма легә моны сер итеп саклыйлар. Сойлап алу турында кызлар каушамасын өчен без әле бу темаларны алырга әйтмәдек. Алар менә ничек үзләре тели, шушы темага визитка сөйли, шушы темага иҗат номерлары. Инде сойлап алынган кызларга әлбәттә инде аерым тема белән сценарий язылачак. Шоллы тыхвандочылары ене біріншілер ретінде. Түбән Камада Идел буе федераль округы Олимпия тыхвандочылары спартакиадасы узды. Иң күчле спортчы исеме өчен 10 регионнан 100 тыхвандочы катнашты. Шоллыданын 2 атлет Галина Савельева һәм Роман Лещев йокладылар. Галина 49, Роман 63 килограмм үлчәү категориясында чыгыш ясады. Нәтиҗәдә Роман Лещев көрәшен алдан тәмамлап спартакиада 1-нче урында. Хәзер июль айында безнең үтәчәк Воронеж шәһәрендә 3-нче этап, ул финальный часть Россия. Минем уйлау буенча анда тоже ул бик әйбәт выступать итәргә тиеш, әзерлеге яхшы, әле тагы шанслары бар. Дальше пока сборлар үтәргә. Шулай өметләнеп калабыз инде ул призовой урынны алыр дип. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Әмин Рузил Мингалим сезнең белән саубулашам. Киләсе очрашуларга кадәр.